Юлламалар хакының 50% кайтарыла. Балалардың йәйге ялын оештыру буенча был төп яңалык. Балалар өчен туристик кэшбэк менән ничек кулланырга, кайда һәм нинди шартларда ял итәргә мөмкин? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Урал Батыр туроператоры директоры Айгөл Рахматуллина. Айгөл Рәсмовна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, балаларның ялы өчен 50% ташлама яһала. Был яңалыкты туроператорлар ничек кабул итте? Безнең өчен бу яңалык бик тә шатлыклы яңалык дип әйтәйек. Ата-әсәләр күп бездә бик шатланып каршы алдык. Бүгенге көндә республикалар булган бөтә лагерьлар бу программала катнаша. Бөтенлеге бергә 107 лагерь. Бүгенге көндә улар реестрга киргәндәр дип әйтергә була инде. Юлламаларда хату башланды был программа буенча. Шул иң зур яңалык микән, бүгенге көндә көтеп алынган, ата-әсәләр шылтыраталар, көн-төн телефон тонмай. Мөрәҗәгать итүчеләр артты димәк. Артты, бик күп тә артты. Бундай элек күзәтелгәне бар неме? Бундай акциялар мен юк ине әле. Акция түгел, бына шундай уку юлы тамамланып өлгермәй, ата-әсәләр юлламалар һорап мөрәҗәгать, күпләп мөрәҗәгать итүләр элек күзәтелә инеме? Юк, күзәтелмәй, чөнки бугаса Министерство образования үзләренә был функционалды дип әйтәйек микән, үз өстендә инде был эш. Бүгенге көндә инде туроператорлар менән бергә, туризм өлкәсендәге специалистлар менән бергә был эшне башкарабыз. Үмә дип әйтәйек микән? Әйе, үмә санапта. Программага килгәндә, әйдәгез уның шартлары менән ентекләбрәк танышайык. Ул касандан эшләй башлай? Мәсәлән, апрельдә, май айында алган юлламаларның 50% кире кайтарыламы? Кызганычка каршы, апрельдә, май башында алынган юлламаларның хаклары кире кайтарылмай. Безнең республикала 2 программа эшләй бүгенге көндә. Ул субвенция дип атала, республикасындагы программа һәм әле федераль программа кэшбэк, балалар кэшбэк дип әйтәбез инде. Субвенция аша алган юлламалар алынган апрель башында түләнгән. Улар бүгенге көндә шул программа менән генә үтә ала. Касандан юллама алырга кирәк улайһа? Ул юлламаларды апрельдән ала башлаганнар дип уйлайм мин. Ул программаны кызганычка каршы мин нык төпләнеп белмәйм, чөнки Менә бу программа эләгер өчен. Кэшбэкка эләгер өчен 25 майдан программа хатулар башланды һәм августның 31-нә тиклем юлламаны түләргә була. Безнең ата-әсәләр ныгашыгалар, бүгенге көннән үзе хатып аларга ризалар, августның алакы сменаларын хатта. Шуны бар. Бұл программага республиканың нинди оешмалары ингән? Кэшбэк программаһына безнең республикаларга булган реестрда булган бөтә лагерьләр ингән. Кемдер туранан-турага хата үзенең путевкаларын, кемдер туроператорлар аша. Безнең аша, безнең коллегалар аша дип әйтәйек. Бүгенге көндә ул 50-гә yetkән. Уларның хандары көн һайын арта. Уларның исемлектәрен Мир путешествий сайтында Республика Башкортстан дип хайлайгызда, һәм шунда исемлекте виз күреп була. Кем хата кайһы лагерь һәм үзләренең презентацияларын дип әйтәйек, үзләренең сайттарын виз шунда алгандар. Исемлеге виз шунда бар. Димәк, айрым исемлек буенча гына лагерьләргә юллама алырга һәм моның буенча ошо ташламаны алырга мөмкин. Әйе. Тагы нинди мотлак шарттар? Мотлак шарт. Һез хатып алганда хатып алу Мир картаһы буенча үтәргә тиеш. Был картаны мотлак рәвештә Привет Мир сайтында теркәргә кирәк. Һәм шул картадан теркәлгән картадан хатып алырга кирәк. Был әгәр дә мәсәлән Маэстро я булмаһа виза аша түләй икән? Виза Маэстро ул түләү системалары был программага инмәй. Мотлак рәвештә һезнең картагыз шул сайтта Привет Мир сайтында теркәлергә тиеш һәм һезнең хатып алган транзакциягыз шул теркәлгән картадан үтәргә тиеш. Был программала катнашучылар безнең республикала яшәп, безнең республиканың лагерьларында ял итүчеләр 80%-ка тиклем юлламаның хакын кайтара ала аксалата.
Демәк, хәзер бына ике төрле программа торганда хуйлап бара. Береһе ул федераль программа 50% ташлама, һәм республика программаһы ул 80% ташлама. Юк, сак кына бутап киттек. Безнең бүгенге көндә республикала 2 программа эшләй. Ул субвенция, республиканская субвенция дип атала, 70% кайтарыла. Установленная стоимость дип әйтәбез, бу хакты 1 майга утверждать итеп алалар да, һәм Мәгариф министрлыгы менән шул программа буенча эшләйләр. Айрым сайт бар, REST еду дип атала. Шунда үзе сертификатты теркәп, шуннан алырга була. Ул хатудар май башыннан апрельдә башланган. Кемдер түләп өлгергән, кемдер алып өлгергән. Бу кешеләр федераль программала катнаша алмай. Һәм 1 май ялдарында бит инде Владимир Владимирович Путин игълан итте яңа программа, кэшбэк, балалар кэшбэк дип әйтәбез бит инде. Ул 50% федераль Рәсәй тирәһендә булган, территориясында булган любой төрле лагерьга кайт теләгегез, шунда ибәрә алыгыз балаларыгызды. 50% кайтарыла. Шул ук программанан алган кешеләр, ата-әсәләр, безнең республикала яшәүчеләр шул программа, кэшбэк программа буенча ала икән. Безнең республика тагыла ташламая 30% от установленной стоимости итеп ул 5600 тирәһе. Әйдәгез түгел һәмдарма исәпләп карыйк. Мәсәлән, бер балага юлама хакы якынса 30 мең дип алайык. 30 мең. Федераль программа буенча уга 15 мең кайтарыла. Һәм әгәр дә ошо федераль программа менән без кулланып юлама хаты балабыз икән, республика тагыла 30% ташлама яһай. Республика тагыла 30% установленной стоимости дип әйтәбез. 30 меңдән. 30 меңнән түгел, 18 меңгә якын. Ул фикс дип әйтәбез инде без бүгенге көндә ул һанап сыгарылган хан 5600-га якын инде. Тагын 15 меңдән тагын 5 меңдә алып ташлайбыз килеп сыга. 15 меңен кайта аксалата. Һәм тагыла 5600 кайта. Ягъни бер балага якынса 10 мең. 10 меңнән кәмрәк сыга. 9 меңдә күпме инде. Әгәр дә гаиләләр бер генә бала түгел икән, 2-3 бала икән, федераль программа буенча күп балалы булһа бала гаилә барыбер шул программадан файдалана ала демәк. Шул тулы хак менән алалар һәм шулай ук без кайтаралар инде. Демәк, тур операторларга юллама һорап мөрәҗәгать итүсе ата-әсәләрдән аңларга була. Сынлап та 30 меңгә, әгәр дә элек бер генә баланы ял иттереп булһа, хәзер инде 3 баланы лагерда ял иттерергә мөмкин. Бу сынлап та ата-әсәләр өчен бик шатлыклы дип әйтәйек микән яңалык. Бу программа буенча балаларды 3 сменага мәртәбә тапкыр ибәрә алаһыгыз. Һәрбер баланымы, 3 баланыламы, 3 баланы бер юлымы? Бер юлымы. Аксалар ничә көн өстендә кайтарыла? Аксалар тирәһендә уртаса бер адна тирәһе көн 7 көн үтү ихтимал. Тора-бара ул 3 көнгә хәтлем кала, кешеләр түләп өлгермәй, ул безнең уже кэшбэк килде дип шылтыраталар үзләре. Бuna без беләбез, үткән елда Рәсәйдә бундай кэшбэк программа эшләгәйне. Рәсәйдә ял иткән соракта 20% кайтарыла иде. Бuna бу программа буенча белгегеле быел дәвам итәме ул? Бүгенге көндә өлкәннәр өчен. Бу өлкәннәр өчен генә түгел, бу программа туристический кэшбэк дип атала. Ул гаилә менән ял итәһегезме? Унда яшь буенча сикләү юк. Тик менә шу эпидемик яктан гына сикләүләр булмаһа, төрле якка алырга булай юлламалар. Санаторийлармы, булай сәяхәт итүме инде 20% әйләнеп кайта. Шул 3 көндә кешеләр шул акча менән, уже тотына алалар ине. Әле бүгенге көнгә әле 3нче этабы бара. Бу туристический кэшбэк дигән программаның улның шарттары тоже 3 ай буена хатулар барды. 15 июньдә һуңгы көн хатып алырга түләргә. 15 июньгә тиклем без путевкалар юлламалар хатып алалар. Ошо программа буенча. 15 июньдән
23 сағатына тиклем тип әйтәйек инде. 16 июньдә уже был хатып алган юлламагыз Касанга тиклем ялтырга кирәк? Ялайтып, ялыгыз 30 июньдә бөтөргә тиеш. Демәк, бу тулыганса июнь бөтеннән бу программа бөтә. Бөтә. Әмма шулай ук шулык мөрәҗәгать иткәндә Владимир Владимирович Путин өндәште бит инде туристический кэшбэкты яңа елга тиклем үткәрергә дип. Бәлки без бүген көтеп утырабыз дип микән? Бәлки тагын 4нче этап булыр бу программаның дип өмет итәбез. Чөнки ел менә сәяхәт итүчеләргә бик уңайлы һәм бик әүдем катнаштылар. Безнең республикага күп килүчеләр булды. Безнең республиканың исендә ял итүчеләр күп булды. Пенсионерлар бик әүдем катнаштылар. Без әйтәк тә авыл кешеләре, авылда яшәгән пенсионерлар бик тотынып бармай онлайн системалар белән әйтәк тә бүгенге көндә мин әйтер идем күпселек абынары төрле авыллардан санаторийларда шул программаның алучылар күп булды. Тапшырып адаганда тамашачыларга инде директор әйткәр. Мин әйтер идем бүгенге көндә безгә быел коронавирус вакытында безнең туризм өлкәсе бик тә алга китте дип әйтәм микән. Безгә ял итәргә килүчеләр артты, бик күп мәртәбәләп артты. Һәм бүгенге көндә мин теләренем үзебезнең республикалы яшәүчеләргә, үзебезнең республиканың күбрәк танышырга, күбрәк йөрергә, һәм күршеләр, күрше өлкәләр я бәлки кешеләрнең таныштары, достары күрше өлкәләрдән, күрше ситилләрдән килүчеләр булһа, кунакка сакырыгыз, үзебезнең республиканы алга күтәрәйек һәм үзебезнең республиканы күрһәтәйек. Чөнки Мәскәүдән я Алтайдан килүчеләр безнең табигатькә, безнең кешеләргә, безнең кешеләр арасындагы мөнәсәбәткә бик хайран калып, менә ничек әйтәм, приятно удивлены. Башкортстанда яңа насалар. Башкортстанда яңа насалар. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияла Урал Батыр туроператоры директоры Айгөл Рәхмәтуллина булды. Балалар өчен туристик кэшбэк шартлары турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Яңа ялыгыз күңелле үтһен.